Тапшыруның алдагы котлау сәламен без иске кулатка бистәсенә юллыйбыз. Соң булса да уң булсын дип, без күптән килгән котлау хатларын актарып, хөрмәтле милләттәшебез Тимушева Гөлсем Рәхимҗановнаны 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән котлап, гаилә дуслары Нәвригөл Хусаиновна һәм Ринат Яхевич Ардислановларның җылы теләкләрен ирештерергә булдык. Тылымнарын ике якка үреп, тыныч үтәрешен дөньяда, дуслар кирәк дия иде картлар, белеп сөйләгәннәр алдада. Шөкер Аллага, дуслар белән без бай кешеләр. Аларның һәрберсе үз урынында. Санаулы була диләр алар. Бу бәлки шулайдыр. Ләкин үзең дус итә белсәң, сине дә дус итәчәкләр дияләр бит. Без дә бу сүзгә ышанып гомер итәбез. Гөлсемебезне дус итмичә дә булмый. Ашкынып, шатлыгыңда да, кайгыңда да беренче булып чабып килүче. Минем өчен олы сердәшем дә, таянычлы киңәшчем дә була алды ул. Хезмәттә генә түгел, аннан тыш та без бергә гомер кичерәбез. Акыллы, тыйнак, тырыш, хезмәт сөючән, уңган куллы һәм һәр вакыт елмаюлы йөзле ягымлы бу хатынны районда белмәгән, хөрмәт итмәгән кеше дә юктыр мөгаен. Гаиләсе түгәрәк һәм тату. Эшенә алга карап, армый эшләргә өйрәнгән ат ул. Дуслары өчен терәк тә, кирәк тә булып яши ала. Сине сыңлап булса да котлап, якыныбыз бар гаиләбез исеменнән юбилейларның саннары еш кына алмашынып торуында телибез. Бер көнлек дөньяны матур килеш, кунак буларак, аралашып, күңеләшеп, бер-беребезгә начарлык кылмыйча алда яшик. Бәхетең ашкынып килгән ташу сыман бар гаиләңә җитәрлек булсын. Саулыгың бер үк какшамастай тау кыясыдай нык булсын. Бар хөрмәтебез сиңа. Бәхетле бул, сәламәт бул якыныбыз. 55-не күп димә. Бик гүзәл гомер чырыгына ул. Алтынга тиңләнеп, яратып һәм яратылып яшәргә, хатын-кыз тәхетеннән төшмәскә насыйплар кылсын. Дустым диеп сине сөеп атыйм. Мактанамын таныш булганга. Авыр чакта иңнәреңә башым курыкмыйча куя алганга. Сиңа килсәк, табын инде кырган, шау-шу килеш, кайны чәйнегең, нинди генә авыр чакларда да югалтмыйсың күңел кирлегең. Сәламәтлек сиңа юлдаш булсын, уңышларың әйдәп барсыннар. Алда килгән кайгы борчуларың һәммәсе дә артта калсыннар. Дуслар алар ышар кышлар сыман, канатларын кагып киләләр. Синең авыр гомер мизгелләрең әйтмичә дә алдан беләләр. Дуслар алар аткан чәчкә сыман, шатлыкларга бергә сөенә. Борчуларың булса, эссе көндә кояш аша сыман көенә. Рәхмәт сиңа якын дускайыбыз, юбилеең булсын гомерле. Яшә алда бер дә үкенмичә, һәр бер көнең уссын күңелле. Хөрмәтле Гөлсем Рәхимҗановна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Kalsın eyle, bugün canım sina 55. Kılgan eşin, yaşayışın eşin, tırmış kuya sina 2-5. 2-5'in ele küpte tügel, yaşarga da elle yaşarga. Sinde bulgan akıl fəhm bilən, örnek bulur üçün yaşarga. İki bişin indi ezdə tügel, To'g'ri qarab dunyo yuzine. Bu dunyoning eng ko'rkam yoqlarin jiya oldim jonim o'zingga. Dunyo matur jonim, dunyo go'zal, senday yoqinlarim bo'lganiga
бәхет кенә булсын иш. Озын гомер телим сиңа җаным, тагын бер кат тулсын 55. Ике бишең әле күптә түгел, яшәргә дә яшәргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Ике бишең әле күптә түгел, яшәргә дә яшәргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Узак яшә, җаным, узак